Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында. Шолы даруханәләрендә вирусқа каршы препаратларга һәм антибиотикларга ихтыяҗ артканы буны белән бәйле. Күңел ачу куркыныч булырга мөмкин, үзеңне һәм якыннарыңны җәрәхәт алудан ничек сакларга? Теләкләр чыршысы хыялларны тормышка ашыра. Тагын бер бәхетле бала исемлегендә Чоллылы Иван Фадин. Аның нинди хыялы тормышка ашкан? Өлкәннәр дә, балалар да авырый. Чоллы даруханәләрендә вирусқа каршы препаратларга һәм антибиотикларга ихтыяҗ арткан. Провизорлар билгеләп үткәнчә, кай вакыт бу ихтыяҗ хәтта тәкъдимнән дә артып киткән. Бу салкын тидереп авырулар сезоны дәвам итү белән бәйле. Безнең төшерү төркеме рейд үткәрде һәм хәзер эшләр ничек торуын белде. Татьяна Камалова җиңелчә авырып китә, ә менә ире бик каты салкын тидерә. Бүген ул иренә антибиотиклар өчен даруханәгә килгән. Аны табиб билгеләгән. Авыруга каршы даруларсыз кыенрак булачак дип саный Чаллылы. У него температура высокая, 38,5 примерно. 38,5, 38,6. Боль в горле, кашель. Моннан тыш кайбер пациентлар шәхси саклану чараларын сатып ала башлаган. Взяла 3 пачки масок, потому что сейчас на улице грипп, чтобы не заболеть. Безнең төшерү төркеме дарулар белән хәлләр ничек булуын белү өчен берничә даруханәгә китте. Фармацевтлар һәм провизорлар сүзләренчә, антибиотикларны бары тик табиб билгеләве буенча гына сатып алалар. Әмма кайбер чаллылар мөстәкыйль рәвештә вируска каршы дарулар да ала. Медицина препаратлары өзлексез килсәләр дә, аларны шундук алып бетерәләр диләр даруханәләрдә. Проблема, конечно, с антибиотиками. Но сейчас вот у нас поступление было их. Все нормально, как бы нормализуется спрос. Антибиотиков нет, амоксициллина с клавулановой кислотой в наличии. Азитромицины еще поступают. Из противовирусных азитомивиры заказываем, приходят, но немножко, очень мало. А так противовирусных целый шкаф, пожалуйста. Моннан тыш Б һәм С витаминнарына ихтыяҗ бар. Кайберәүләр аларны авырмасы өчен профилактика максатларында кабул итсә, икенчеләренә дәвалау өчен кирәк. Даруханәләргә вируска каршы препаратлар һәм антибиотиклар өчен заказны арттырырга туры килгән. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. Күңел ачу куркыныч булырга мөмкин. Алда кышкы каникуллар, укучылар Тюбинг, Тимираяқта, Чонада һәм Бузда шуачаклар. Кайчагында бу хастаханәгә дә китерергә мөмкин. Бузлау аркасында җәрәхәтләнгән яшь пациентлар саны да кимеми. Ралина Сабирова 2 тапкыр бузлау корбаны була. Беренче тапкыр ул бармагын сындыра, ә хәзер кулын. Кызга 2 атна гипс белән йөрергә туры килгән. Ниһаять бугаулар алына. Икенче көнне мин эштән кайтып килгәндә, кызым җылап өйгә кайтып керде. Без икенче сменада укыйбыз. Караңгы иде урамда. Кайтып җиткәндә ишек төбендә таеп егылган. Көн саен Кама балалар медицина үзәгенең травматология пунктына 100дән артык пациент мөрәҗәгать итә. Травмы были не тяжелые. Вот одно из обращений было, когда ребенок на тюбинге ехав столкнулся с каким-то кустом. Вот второй тоже нечто подобное. Значит, в обоих случаях они катались на местах необорудованных специально для тюбингов. Тиздән укучыларның каникуллары башланачак. Медицина хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, нәкъ менә елның бу вакытында кышкы күңел ачулардан соң төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган балалар саны арта. Шуңа күрә табиблар ял итәр өчен махсус урыннар сайларга киңәш итәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Теләкләр чыршысы хыялларны тормышка ашыра. Тагын бер бәхетле бала исемлегендә Чоллылы Иван Фадин. Аның яңа ел теләген шулай ук Яшел чыршыдан Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров алды. Иван Фадинның теләге турында алдагы материалда сөйләрбез. Иван Фадинга 7 яшь малай техника белән кызыксына, йөк машиналары һәм инженер машиналарын җыярга ярата. Париж-Дакар раллиендә катнашкан КАМАЗ автомобильләре тәкъдим ителгән күргәзмәдә булганнан соң, аның КАМАЗ-мастер командасында катнашучылар белән машинада йөреп карау теләге туа. Бүген ул пилот Эдуард Николаевның штурманы, Россиянең атказанган спорт мастеры Иван өчен экскурсия үткәрде һәм К5 машинасы турында сөйләде. У нас в кабине 3 места. То есть это пилот, который управляет автомобилем. В центре сидит штурман,
который подсказывает и говорит направление, куда ехать. То есть он сидит со специальной дорожной книгой, у него стрелочки, километраж. У нас сидит бортинженер, так называемый механик, который контролирует все параметры. Может давление в шинах спускать, накачивать. Вот, контролирует перегрев тормозов, смотрит и докладывает пилоту. Әти әнисе уларның хыяллары тормышка ашашагын ахыргача яшерергә тырышкан. Иваның әти әнисе сүзләренчә, аларның улы авыр йөк машиналары йөртүчесе буларга хыяллана. Ему рассказали только вчера. Потому что он возбудился бы очень сильно. Ни учебы его уже не было, ничего. Только... Все мечты только про машину были. Поэтому попридержали информацию и сказали только вчера. Россия мөмкинлекләр иле президент платформасына керә торган минем белән хыяллан проекты кысаларында оештырылган теләкләр чыршысы Бөтен Россия хәйрия акциясын ил президенты Владимир Путин башлап җибәрде. Теләкләр чыршысы Бөтен Россия хәйрия акциясы быел 5-нче тапкыр уздырыла. Я знаю, что Ванечке очень нравится собирать своими руками. Вот хочу тебе тоже еще подарить. Это макет КамАЗа. Вот. Нисколько не сомневаюсь, что ты быстро соберешь и будет на память о сегодняшнем таком замечательном дне. Спасибо. Теләкләр чыршысы ярдәмендә меңләгән бала яңа елга бүләкләр алачак. Быел хыяллары турында белдерүчеләр саны шактый арткан. Акцияга ЛНР, ДНР, Запорожск һәм Херсон өлкәләреннән килгән балалар да кушылачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шоллалар яңа елга әзерләнүен дәвам итә. Төп чыршыда утлар кабынды. Ишегалды территорияләрен бизәргә вакыт җитте. Үзәк район халкы декоратив эшләргә кереште инде. Бу хакта алдагы материалда. Куян елының 39-нчы комплекста яшәүчеләр матур итеп бизәлгән тере чыршы янында каршы алачак. Бирдә быел бәйрәмгә җентекләп әзерләнгәннәр. Каждый год у нас елка бывает, и дети около этой елки развлекаются, и мы очень рады, конечно. Жик старается, могу сказать только это. Молодцы. Очень красиво, очень нравится, самим приятно, и детям приятно. Красивая елка, настоящая натуральная елка. Это ведь не искусственный, натуральная елка. Нравится мне, и людям нравится, собираются иногда у нас. Узган ел бу яшел гүзәлкәй кышның иң яхшы ишегалды конкурсында җиңде. 39-нчы комплекс активистлары тагын беренче урынга өметләнә. Тиздән бәйрәм композициясен яңа ел символы да тулыландырачак. А здесь у нас другие снежные фигуры будут. На столбах у нас будут венки. Они будут тоже с гирляндами. Очень красиво будет. И елка будет гореть. Но мы на праздник только включим, потому что в связи с безопасностью детей так не подключаем. Декоратив эшләрне атна ахырына кадәр тамамларга уйлыйлар. 39-нчы комплекста яшел шибәркәйнең тантаналы ачылышы 27 декабрь кичке сәгать 6-да узачак. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. В честь дня рождения магазина «Светофор» на Сидоровке горбуша свежемороженое 279,90 за килограмм, шампиньоны свежие 159,90 за килограмм, магистральная 16. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. В Дельфинарии новогодняя шоу-программа «Гринч. Похищение Нового года». Это незабываемое костюмированное шоу с яркими персонажами. И, конечно, дельфинами и морскими котиками. Впервые на сцене морская львица Роза. Не пропустите! Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 26 по 31 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка «Глобус».